Әлхәмдүлилләһи раббил аламин, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммад ва аля алихи ва сахби әҗмәин. Әмма бәгъд. Менә әле без кайчан гына Рамазан аен тамамлап, бер-беребезне котлаган идек, шулай бит. Аллаһ Тәгалә тоткан уразаларыбызны кабул кылсын дип. Менә инде без янәдән яңа Рамазан аена да кердек. Бу, әлхәмдүлилләһ, Бик зур мөмкинчелек тагын Аллаһ Тәгалә бирде. Аллаһ Тәгалә тагын бер зур ни'мәте безгә үзгәрергә, гөнаһларыбыздан тәүбә кылырга, изгелек кылырга, җәннәткә керергә омтылырга Аллаһ Тәгалә тагын бер безгә үзенең бүләген, форсатын тудырды. Шуңа да инде менә бу айның кадерен белеп кулланырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен иде. Менә Аллаһ Тәгалә үзенең хикмәте белән кайбер көннәрне, кайбер вакытларны, кайбер айларны бүтән айлардан өстенрәк, фазыйләтлерәк итеп бар иткән. Менә безнең мусульман кешесенең дә үзенең ел дәверендә ике шундый зур фазыйләтле чоры бар. Ул да булса хаҗ кыла торган Зөлхиҗҗә аеның беренче ун көнлеге һәм инде менә шушы Рамазан ае. Һәм менә шуңа да кеше менә бу дөньяда да Аллаһы Тәгалә бит инде кайбер эш вакытын өстенрәк итеп, э, кадерлерәк итеп бар иткән. Менә шулай ук безнең кыш көнендә генә эшләнә торган эшләребез бар. Яз көнендә, җәй көнендә, әгәр дә шушы форсатны кулланмыйбыз икән, шушы эш чорын, без инде әч калырга мөмкинбез, шулай бит инде акчасыз калырга мөмкинбез. Ягъни зур хәсрәттә югалтуда булабыз. Һәм шулай ук менә без Рамазан аенда Аллаһы Тәгалә менә безгә биргән шушы зур э, мөмкинчелекне изгелек эшләүдә, игелекле гамәлләр кылуда үткәрмибез икән, без шулай бик зур югалтуда булырга мөмкинбез. Менә без әйттек, Рамазан ае шундый бик изгелек эшли торган зур фазыйләтле ай дидек. Ә менә нинди ай соң ул? Нинди вакыйгалар булган бу айда? Нәрсәсе белән шушы ай аерылып тора бүтән айдан? Без менә бу дәресебездә шуның турында инде сөйләшеп китербез. Иң беренче, менә бу беренче дәресебездә Рамазан ае дәресләрен инде Рамазан аеның башкаларга караганда өстенлеге, үзенчәлеге, фазыйләте турында сөйләшәбез. Иң беренче бу айда башка айлардан аерылмалы буларак Аллаһы Тәгалә бу айны сайлап алган. Ни өчен? Менә э, тормышыбызга карасак, һәрбер э, җиһазның диек, һәрбер нәрсәнең үзенең бер инструкциясе бар. Шулай бит, ничек аны дөрес кулланырга, менә кибеттән алдык икән микроволновка, кер юу машинасы яки автосалоннан машина алып кайттык икән, безгә кечкенә генә китапчыгын бирәләр, ничек бу җиһазны дөрес итеп кулланырга, ничек итеп аны эшләтергә, башка функцияләрен ничек кулланырга. Дөрес генә э, озак еллар буе безгә хезмәт итсен өчен, шулай бит, аның инде шушы кагыйдәләре, Э, таләпләре язылган китап була. Һәм менә шулай ук җир шарында да әле адәм балалары дөрес итеп бәхеттә яшәсен өчен Аллаһы Тәгалә бу дөньяның канунын, яшәү кагыйдәләрен җыйган Коръән Кәримне иңдерде. Һәм шушы китапны менә иңдерде, шулай бит төшерде диек бу дөньяга инде шушы Рамазан аенда. Менә иң беренче аерылмасы Рамазан аенда Коръән иңә башлады. Аллаһы Тәгалә менә Коръәндә дә әйтә, Бакара сүрәнең 185 нче аятендә, Шәһру Рамадан аллази унзиля фихил Коръән ди. Шушы Рамазан аенда Аллаһы Тәгалә Коръәнне иңдерде. Һудәл линнаси ва бәйинати минәл һуда вәл фуркан ди. Һәм кешеләргә шушы туры юлны күрсәтүче, хаклык белән ялганны аеручы, хәләл белән хәрамны күрсәтүче нәрсә? Коръән китабын иңдерде ди. Бу беренче менә үзенчәлеге башка айлардан аерылмалып тора нәрсә Коръән иңгән ай. Икенчесе, ул да булса шушы айда безнең җәннәт ишекләре ачыла. Ягъни җәннәт әһелләренең гамәлләре кылына торган ай, ягъни күп итеп изгелек кыла торган ай. Аллаһы Тәгалә тели бу көндә җәннәткә күбрәк кеше керсен өчен һәм киресенчә инде менә өченче үзенчәлеге җәһәннәм ишекләре ябыла. Аллаһы Тәгалә тели кешеләр бу айда гөнаһтан тыелып, җәһәннәм әһелләренең гамәлен кылуны туктатып, гөнаһлардан арыну. Һәм әле менә өченчесе, әй, дүртенчесе булды инде безнең бу айда шайтаннар богаулана, чылбырлана, ягъни алар безгә вәсвәсә кыла алмый, начарлыкка өнди алмый. Һәм менә сизелә ул Рамазан аена кергәч тә, шулай бит үзеңдә бер рәхәтлек сизәсең. Ниндидер начарлыкка өндәүче, вәсвәсә кылучы булмый. Һәм менә бу айда шуның белән аерылып тора, бүтән бер андый айда юк. Шушы шайтаннар баглан. Ягъни без нәфесебез белән үзебез генә калабыз. Әгәр дә нәфесебез тәрбияле булса, без шушы җәннәт әһелләренең гамәлләрен кылабыз. Нәфесебез тәрбияле булса инде, җәһәннәм иш, җәһәннәм әһелләренең гамәлләрен кылудан туктарга кирәк булса, нәфесебез тәрбиясез булса, ул инде бәрү шушы гамәлне кылачак. Шуңа күрә дә безгә нишләргә кирәк? Нәфесебезне тәрбияләргә. Һәм менә инде бу сүзләргә дәлил булып тора безнең Бухари җыентыгында килгән хәдис нәрсә ди? Пәйгамбәр саллаллаху алейһи дахала Рамадану футихат абвабул җанна. Әгәр дә Рамазан ае җитә икән ди, җәннәт ишекләре ачыла, ягъни мөмкинчелек туа ди. Нишләргә? Җәннәт әһелләренең гамәлен кылырга, изгелекләр, хәерле, яхшы гамәлләр кылырга һәм нәрсә ди? Ва гуликат абвабу җәһәннәм ва сулсилати шаятин ди. Җәһәннәм ишекләре ябыла ди һәм нәрсә ди? Шайтаннар богаулана ди. Һәм икенче риваятьтә шушы хәдисләрдән килгәндә Пәйгамбер шулай итеп әйтә: "Ва юнади мунади" һәм инде чакырып торучы эндәшә ди: "Я баги хайр акбил" ди. Эй хәерлек теләүче ди, шушы хәерлекне кабул ит, изгелеккә омтыл ди. Һәм киресенчә, я баги шәр аксир ди. Эй син начарлык теләүче ди, гөнаһлардан тыел ди, гөнаһларыңны туктат ди. Ягъни карагыз, ничек итеп безгә дога кылып торачаклар, ничек итеп хәерлеккә омтыл ди, начарлыктан тыел ди. Бары тик бирелгән шушы форсат нәрсәгә? Шушы айга гына. Һәм шуңа да инде менә тырышырга кирәк бу айны изгелектә үткәрә. Һәм бишенче аермасы, өстенлеге бу айның инде, бу айда шундый бер кичә бар. Менә башка бер айда да бер көндә дә шушындый кичә юк, иллә дә мәгәр Рамазан аенда гына, ул да булса Кадер киче. Кадер кичендә кылынган гыйбадәт 1000 айдан да хәерлерәк. Ягъни 83 ел буе гыйбадәт кылган булып саналасың, шундый савап языла, әгәр дә шушы төнне син гыйбадәттә үткәрсәң. Әле без аның турында аерым дәрес яздырабыз. Кадер киче турында. Кадер кичендә менә нишләргә кирәк, нинди гамәлләр кылырга кирәк. Әмма шуны белергә кирәк, әгәр дә бу төндә без гыйбадәттә үткәрәбез икән, бу гыйбадәтебез өчен безнең нәрсә 1000 ай гыйбадәт кылган кебек әҗер языла, ягъни 83 ел. Һәм бу бирелгән шушы форсат бары тик Рамазан аена гына. Һәм әле шушы төндә безнең бер еллык тәкъдиребез шушы нигә төшә безнең? Шушы бер еллык тәкъдиребез языла. Ягъни күктән безнең җиргә төшә бер ел, менә нишлибез без? Ягъни тәкъдиребезнең дә шушы җиргә төшкән вакыты. Һәм алтынчысы инде, һичшиксез, монысы инде төп максаты диек инде Рамазан ае, ул да булса ислам диненең өченче әркәне булган ураза фарыз булды. Ягъни бу айда Рамазан аенда инде һәрбер Аллаһка иман китергән кеше ул ураза тотырга тиеш. Әле нәрсә ул ураза, аның турында аерым дәрес яздырыбыз, аның нинди фазыйләтләре бар. Әмма менә Рамазан ае керү белән инде Аллаһка иман китергән кеше нишләргә тиеш? Ашау эчүдән, ягъни менә бу сәхәр тамам дигән җирдә, ягъни иртәнге намаздан сәхәр тамам дигән жол, сәхәр тамам дигән сүз, ул иртәнге намазның кергән вакыты. Менә шушы вакыттан алып ахшам намазына хәтлек, кояш баеганча хәтлек без ашау эчүдән, җенси мөнәсәбәткә керүдән һәм башка төрле гөнаһлардан тыелып торырга тиешбез. Менә Рамазан ае шуның белән аерылып тора. Мөселман кешесе инде нишләргә тиеш? Ул гөнаһлардан тыелырга, ашау эчүдән һәм җенси мөнәсәбәткә керүдән шушы иртәнге намаздан алып кояш баеганча. Һәм җиденче аермасы, Рамазан аенда без гөнаһлардан чистарынабыз, гөнаһлардан арынабыз. Менә төп проблемаларга юлыгуның да сәбәбе безнең гөнаһларыбыз, безне бәхетсез итә шушы гөнаһларыбыз. Авырый башлыйбыз, төрле юл фаҗигасенә юлыгабыз, анда башка төрле бәла-казаларга очрыйбыз. Бөтенесенә ни сәбәпле? Гөнаһларыбыз аркасында. Чөнки Аллаһ Тәгалә дә әйтте бит: "Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум" ди. Сезгә ирешкән барлык бәла-казалар да ди, төрле проблемалар, авырту сырхаулар, барча төрле сынаулар диек, Ул да булса сезнең гөнаһларыгыз сәбәпле. Һәм менә бу Рамазан ае безгә шушы гөнаһлардан арынуга, чистарынуга бер сәбәп булып тора. Чөнки кем дә кем шушы Рамазан аена ирешеп инде ураза тотып чыга икән, бу бер сәбәп була безнең инде нишләргә, гөнаһларыбыздан арынырга. Һәм менә 8-нче үзенчәлеге Рамазан аеның бу айда гомрә кылу, менә Мәккә җирлегенә барып кеше хаҗ, гомрә дип йөртелә инде. Шушы гомрәне кылу ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм белән хаҗ кылган әҗергә лаек. Ягъни менә шушы гомрә кылабыз икән, хаҗ кылган кебек әҗер алабыз. Әйе, бу төп бурычны, төп фарызны өстебездән төшерми. Безнең әле зур хаҗ фарыз булып кала өстебездә. Әмма әҗере хаҗ кылган кебек әҗер алачакбыз. Моңа дәлил булып тора Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдисе Бухари җыентыгында килә. Умратун фи Рамадана та'дилу хаҗҗатан ди. Шушы Рамазан аенда гомра кылып, гомра кылу ди, хаҗ савабына ия була ди. Ау кале хаҗҗата ма'i. Икенче риваятта килә, минем белән хаҗ кылган әҗергә лаек булачак ди. Шуңа күрә, әгәр дә мөмкинчелегебез бар икән, без инде тырышырга тиешбез. Нишләргә? Сәламәтлек булса, безнең акчабыз булса, Мәккәгә барып гомра кылырга. Чөнки бу айда гомра кылу хаҗның савабына лаек булачакбыз инде. Һәм 9-нчы үзенчәлеге, фазыйләте Рамазан аеның инде кем дә кем шушы айда, әмма инде бу айда гына кагылмый инде, әмма бу айда күбрәк эшләп була бу савапны. Ул ифтар мәҗлесләре кылып, шулай бит ураза тотучының авызын ачтырып, шушының савабын алу. Ягъни, карагыз, нинди зур форсат, шулай бит мондый нәфил уразаларда тотканда да аның авызын ачтырасың икән, сиңа да ураза тотучының әҗере булачак. Әмма нәфил уразаларны бит инде күп кеше тотмый, шулай бит инде күмәкләшеп дигәндә, ә монда син мәчеттәме, син берәр җирлектәме, өеңә чакырып шушы Рамазан аенда ураза тотучылар күп була бит инде. 10 кешене җыйдыңмы, 20 кешене җыйдыңмы, ифтар мәҗлесе ясыйсың икән, шушы 20 кешенең дә ураза тоткан әҗере сиңа булачак. Һәм ул ураза тотканның әҗере бер дә кимемәячәк. Моңа дәлил булып тора Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдисе, Тирмизи җыентыгында килә торган хәдис: "Ман фаттара саиман кана лаху мислу әҗрихи". Ди, кем ди берәр ураза тотучының авызын ачтырса ди, ифтар кылдырса ди, аңа аның әҗере булачак ди. Һәм нәрсә ди? Гайра аннаху ла юнкису мин әҗри саим шәйән ди. Һәм шулай ураза тотучының әҗере бер микъдарга да ди, бер әҗергә дә кимемәс ди. Ягъни аның әҗере дә сиңа языла һәм үзенең хасил булган әҗере дә кимемәс ди. Менә Рамазан ае шуның белән әле безнең аерылып тора. Без менә шушындый инде изгелекләр кыла алабыз. Һәм Аллаһ субхана ва тааля менә шушы айның кадерен белеп, шушы фазыйләтләрне истә тотып, гафил булмыйча гыйбадәттә үткәрергә насыйп әйләсен. Һәм менә бу фазыйләтне дә инде без сөйләп киттек. Шушы Рамазан аеның инде кадерен белергә һәм аның бездән Аллаһ Тәгалә таләп иткәнчә инде үткәреп чыгарга. Һәм Аллаһ Тәгаләдән сорыйм үзем өчен дә, сезнең өчен дә шушы айны изгелектә тиешле уразалар тотып, игелекле, хәерле гамәлләр кылып үткәрергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду анна Мухаммадан расулуллаһ. Әшһәду анна Мухаммадан расулуллаһ.